Kazan волонтерлары Украинадан эвакуацияланучылар үшін гуманитар ярдәм җыюны дәвам итә. Беренче чиратта җылы өс һәм аяк киемнәре кирәк. Ярдәм итү мөмкинлеге турында тулырак киләсе язмада. Люди приехали из Мариуполя абсолютно без ничего. Есть даже те, кто без верхней одежды совсем и в тапочках. Татарстанга килүчеләрнең күбесенең үзләре белән документларыннан башка әйберләре юк диярлек. Волонтерлар аларга беренче чиратта кирәкле әйберләр җыя. Люди обеспечиваются всем необходимым. Также с ПВРов мне поступают списки уже. Кешеләр иң кирәкле әйберләр белән тәэмин ителә. Кемгәдер дарулар, күзлек кирәк дигән исемлекләр килә. Буларның барысын да сатып алабыз. Тиз арада мохтаҗларга өләшәбез. Бу пунктта бер генә буш киштә дә юк. Хезмәткәрләр башта әйберләрне төрләргә аера. Алар чиста, яхшы хәлдә булырга тиеш. Миңа кичә кешеләрнең әйбер алып килүләре бик ошады. Оек башлар, кием салымның үлчәмнәре, балаларга яки өлкәннәргә билгеләнгән икәнлеге язылган. Бик күп әйберләр китерделәр. Вакытлыча урнаштыру пунктларына йөзләгән тартма җыелган. Эвакуацияләнгән кешеләр беренче чиратта җылы әйберләргә мохтаҗ. Өлкәннәр, балалар өчен курткалар, сезонлы аяк киемнәре, спорт костюмнары кирәк. Волонтерлар элемтә чаралары белән дә ярдәм итүләрен сорыйлар. Люди выбирались под обстрелами, и многие потеряли связь с самыми близкими. Кешеләр атыштан качып котылганнар, якыннары белән элемтәне югалтканнар. Күпләрнең кәрәзле телефоннары да юк. Иске кирәкмәгән телефоннарны җыю пунктына алып килегез. Алар хәзер бик кирәк. Эвакуацияләнгән кайбер кешеләрнең этләре, мәчеләре берничә көн ач торган. Алар да азык-төлеккә башка кирәк яракка мохтаҗ. Әйберләрне җыю пунктының адресы: 2нче Көньяк-Көнбатыш урамы, 30нчы йорт. Волонтерлык оешмасының элемтә номерлары экранда күрсәтелгән. Фарис Мөхәммәтов, Фируза Насирова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.